Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Яңа гасыр каналында Кым сәгате тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы Татарстан Фәннәр Академиясының Альфред Халиков исемендәге Археология институты директоры, тарих фәннәре докторы, профессор, Татарстанның атказанган фән, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты археолог Айрат Сиддиков. Айрат әфәнде, исәнмесез? Исәнмесез. Айрат әфәнде, хәтерлисез микән, без сезнең белән бер чор кешеләре, без әле мәктәп елларында укыган чорларда археологлар, геологлар, диңгезчеләр, аларны без ниндидер менә шундый романтик профессия вәкилләре итеп кабул итәдик. Шуннан да романтика булгандыр иннән да, шулай бит. Ниндидер бер белмәгән кеше аягы басмаган җирләрдә, кеше күрмәгән кеше аягы басмаган җир асларына төшү һәм башкасы. Менә андый романтика сездә булдымы, юкмы? Археологиягә сезне нәрсә, ничек китерде? Археология дигәндә, әлбәттә, сез әйткәнчә, шундыйрак уйлар килә ул, балачакта да, мәктәптә укыганда, тарих белән кызыксыну ул минем мәктәптә укыганда ук бар иде. Ләкин археолог булармын дигән ниндидер уйлар юк иде. Үз вакытында шунда язмыш килеп чыкты. Ашат Хасанович белән танышырга туры килде. Ул үзе бик зур шәхес иде. Үзенә ихтирам тудыра иде. Менә шуның белән эшкә кирип кителде дә, һәм археологиядә менә дистәләгән еллар ул вакытта Альфред Хасанович белән, Халиков белән эшләрне алып бара идек. Хәзер без аның эшен дәвам итеп, менә аның исемендә институт оешып, археология эзләнүләре буенча безнең ул өлкәдә бу институт, академия институтлары арасында анда институтлар күп түгел. Без Татарстан, татар халыгы тарихы, археологиясы, борынгы кешеләр яшәү проблемалары, шул мәсьәләләрне өйрәнү белән үзенең эшне алып барабыз. Бүгенге көндә менә әйтергә кирәк, ул теге романтиктан көндәге эшкә шулай ул. Беренче тапкыр археологик экспедициягә чыккан вакытларыгызны хәтерлисезме? Менә кайда булды һәм нинди хисләр калды беренчесе? Әлбәттә, ул безнең булды 92 елны, ул вакытта археология үзәге тел, тарих һәм сәнгать институты каршында иде ул. Анда Старостин Петр Николаевич дигән безнең укытучы мөдир булып тора иде. Һәм менә шул вакытта ул безне беренче экспедицияга алып чыккан иде, без тарих факультетында укыганда. Һәм шул вакыттан менә ул истәлекләр, ул кешенең менә үзенең эшенә карау, археология беренче табылдыклар чыгу, менә шул вакыйгалар белән ул булды. Булгардан җирак түгел, анда су астында калган авыл урыны Маклашеевка дигән Полянка авылы кырыендарак ул. Без шунда борынгы Тимер гасырга караган шәһәрчек калдыгы өйрәнгән идек, һәм Болгар чорына караган бер мөселман зираты калдыклары, ул 11-12 гасырларга караган. Менә шуннан башланып киткән иде шул беренче экспедициянән. Безнең бөтенебездән андагы булган яшь студентларның ул бик нык рухландырды. Анда катнашу, ул иберне күрү, менә шул борынгы кеше эшләгән кешеләр белән бәйле булган иберләрне табу, ул үзенчә шундый хисләр тудыра. Моннан әллә ничә 100 еллар элек сакланып калган артефактларны кулга тоту, ул ничек менә бәйләнеш тудырмый калмыйдыр. Шулай да менә сез инде уку белән бәйләп устазларыгыз сезне алып кирип киткән шушы археологиягә, Альфред Халиковны әйтеп киттегез. Бүген яшьләр киләме менә бу профессиягә дип әйтик, бу фәнгә бармалар, нинди яшьләр ул?
Бу кадрлар белән бәйле кытлык юкмы? Үз вакытында безнең остазлар, аларның остазлары, без бер-беребезгә белемне, археологияны өйрәнү юлларын ачу белән һәм укыту процессы ул бик тыгыз бәйле. Безнең Альфред Хасанович та, Петр Николаевич та, алар бөтенесе безнең Казан университетларында, институтларында укыткан, пединститутта, Казан университетында укытканнар. Һәм без менә күбесенчә археологлар шул элекке пединститутыннан, Казан дәүләт университетыннан чыккан студентлар, галимнар булып киткән. Бүгенге көндә дә ул сорау бик мөһим, ул безнең көндәлек эштә. Безнең бүгенге көндә Казан федераль университеты каршында аерым махсус программа алып барыла, бакалавриат буенча да, магистратура буенча да, археология буенча әзерләү. Без андый мәсьәләгә килгәндә әйтергә кирәк, Рәсәй вузларында да андый укыту программалары күп түгел, ул берәр дистәләп университетта гына бар. Шул сәбәпле безнең бүгенге көндә университетта төрле төбәкләрдән, Татарстан гына түгел, лаеклы археология кызыксынган яшьләрне тартып тора. Һәм уку процессында безнең белән очраша торган балалар, алар шин теләк белән шундый белемгә тартылым белән киләләр. Һәм бүгенге көндә әйтергә кирәк, Татарстан дәүләте тарафыннан, Татарстан республика тарафыннан дәүләт органнары бик күп игътибар бирәләр уку процессына. Вузларны бетергәч тә аспирантураларына керү. Шул сәбәпле бүгенге көнгә безнең менә теге яшьләр килми дип әйтеп булмый. Безнең аспирантурада ел сайын 1-2 кеше керә, һәм ул алга таба алар диссертацияларын яклыйлар. Әйтергә кирәк, ул яктан менә безнең академия каршында диссертацион советта эшләп килә. Анда яклаулар бара. Безнең менә теге елны төрле елларда аспирантураны бетергән 4 егет һәм кызлар якладылар диссертацияларын. Һәм ул безгә өмет бирә, бу юнәлештә алга таба да яшьләр килеп бездә укып һәм алга фәнгә кереп археологияның төрле проблемаларын өйрәнүен дәвам итәрләр. Археология дигәндә без инде безнең халык шулай күнеккән, күбрәк без теге археология белән бәйле урыннар дигәннән Казан Кремлен күз алдына китерәбез, Болгарны, Биләрне, чөнки аңлашыла, алар турында күп сөйләнелә һәм алар инде күп өйрәнелгән. Шулай да менә археологик тарихи һәйкәлләр, алар Татарстанда әлеге санап киткән җирлекләрдә генә түгел бит. Гомумән күп маллар һәм алар дәүләт тарафыннан ни дәрәҗәдә саклана бүген? Татарстан үзенең табигать һәм география үзенчәлеге белән борынгы чорлардан кешеләрне яшәүгә монда җәлеп итеп торган. Шул сәбәпле монда иң борынгы чорлардан алып бик күп кеше яшәү урыннары сакланып калган. Калган төбәкләр белән чагыштырмача, менә безнең Полосада әйткәндәй, көньякка барганда әлбәттә анда кеше яшәү урыннары арту саны күбәя, ләкин менә безнең Полосаны, безнең регионны алганда, безнең иң күпле булган регионнарның берсе. Бүгенге көнгә безнең археологик һәйкәлләр 4000-дән артык Татарстанда. Алар таш гасырдан башлап 100 000 елларга караган чорларда монда беренче кешеләр урнаша башлый. Безнең менә бу Идел һәм Шулман елгалары бер-берсенә кыйлган урыннарда. Һәм соңрак менә шушы урында шулай ук дәвам итә кешеләрнең бу җирләргә килеп, утырып, яшәп, менә шул яшәү урыннары алар тарафыннан яшәгән ибрләр калган урыннар саклана. Әйтергә кирәк, шул ук вакытта менә шушы Идел һәм Шулман суының далалары, су буйлары, алар бик бай биоресурсларга. Шул сәбәпле кешеләргә бу бик уңай урын булган. Болгар дәүләтенең дә монда барлыкка килү, ул шуның белән бик тыгыз бәйле. Ул ресурслардан тыш, ул сәүдә юллары, кешеләр белән, регионнар белән аралашу процессы шул сәбәпле ул ягыда тартып торган бу урынга. Әйтергә кирәк, менә тагын бер ягын, без
андый күп санны белү ул безнең дистәләгән еллар буе Татарстан археологлары ул эшне алып барган сәбәпле. СССР вакытында сугыш беткәч, икенче ватан сугышы беткәч, СССРда шундый программа кабул ителә, археологик картаны эшләү. Тулайым, бөтен СССР буенча бөтен тирә-якларны өйрәнеп, археологик объектларны табып, аларны теркәп һәм саклауны аларга карата оештырырга дигән ният белән шундый программа оештырыла. Ул 40-нчы еллар ахырларына карый, сугыштан соң. Һәм төрле төбәкләрдә ул эш башланып китә. Әйтергә кирәк, СССРда менә ул эшне ул вакытта ТССРда гына ахырына җиткереп 6 том археологик картаны чыгаралар. Безнең галимнәр үз вакытында аның өчен Татарстан дәүләт премиясын да алалар. Менә ул археологик зур күләмле шул инде. Бик зур күләмле, аны 2-3 буын археологлар алып барылган һәм аларның шәхси җирле менә ел сайын алып барган эш нәтиҗәсендә без менә бүгенге көндә менә шул 4000-дән артык 5000-гә якын инде археологик памятникны бүген беләбез. Һәм аларга карата дәүләт тарафыннан саклау, өйрәнү процессы махсус алып барыла. Аның өчен аерым комитет бар безнең. Менә саклау дигәндә аның бит инде ул һәйкәл янына кеше бастырып куеп булмый саклап тора. Ул менә ничегрәк күз алларга менә саклау дигәндә алар койма белән әйләндереп алынганмы, яисә алар картага кертелгән һәм андан инде булса тәртипсезлек булган очракта ул кешеләрне җавапка тарталармы? Нинди процесс ул? Ул саклау дигәндә менә безнең Россия дәүләтеннән махсус шундый безнең закон бар. Тарихи һәйкәлләрне саклау, археологик һәйкәлләр шуларның санына керә. Һәм ул процессны оештырып һәм контрольдә тотыр өчен махсус Татарстан Республикасында комитет оештырылган. Һәм алар менә бу объектларны теркәү, аларның җирләрен, границаларын билгеләү өчен алып баралар. Татар фәннәр академиясенең галимнәре дә ул процесста катнаша. Һәм менә ул эшнең оештыру процессы ул табылган объектларның границаларын белгәч, җир кадастрына учетка куеп һәм җир эшләре, төзелеш эшләре башлану алдыннан менә ул җирләргә аерым игътибар биреп, төзелешне кайры чиракларда күчерү процессы да була, җимермәс өчен. Һәм андый мөмкинлек булмаса, ул урыннарда махсус археологик изләнүләр үткәрелә, андагы булган тарихи мәгълүматны саклар өчен. Һәм икенче юлы аның шулай ук бар, сез менә әйтеп киттегез, койма кую. Безнең ул яктан Татарстанда шулай ук оештырылган ул юнәлеш буенча махсус музей тыйлыклары. Аларның җирлекләре аерым тарихи араның тарихи урыны анда булган мәгълүмат бик бәяле. Шуның өчен анда тыйлык тудыру, андагы төзелешләрен археологик объект тәэсирен киметү генә түгел, туктату, тудырмас өчен менә шундый тыйлыклар, алар безнең Татарстанда 6 шундый тыйлык бар. Алар иң мөһим булган безнең тарихи урыннарда сез кайберләрен санап киттегез. Ул Казан Кремле, Биләр, Болгар, алар санында әйтергә кирәк, Алабугада керә, Иске Казанда керә, һәм Чистайда да безнең андый тыйлык бар. Ул менә тагын бер инструмент саклауны оештыра торган һәм анда өйрәнү процессын алып бару. Без өйрәнмичә аның бәясен, эчтәлеген ачып күрсәтә алмыйбыз. Аның эчтәлеген белгәч, аның
төрле якларын ачкач, саклау процессына яңа юллар, яңа проблемалар куеп һәм аларны шишу процессы бара. Ул яктан әйтергә кирәк, менә бу юнәлештә безнең бүгенге 3 археологик объект ЮНЕСКО бөтен дөнья мәдәни мирас санына кертелгән. Ул үзенчә бу безнең җирдә булган тарихи байлыкның дәрәҗәсен күрсәтә һәм археологик яктан үз вакытында Рәсәйдә Болгар шәһәрчеге беренче археологик махсус археологик һәйкәле буларак ЮНЕСКО объектлардан санына керде. Ул шулай ук менә ул объектның бурынын һәм андагы булган тарихи байлыкны күрсәтә. Менә сез әйтеп киттегез, 6 тыюлык барды бәйме. Менә шул Болгар биләр тыюлыкларда без инде күбрәк ишетеп белгән теге казу эшләре, археологик казу эшләре алып барган. Менә бүгенге көндә ни дәрәҗәдә археологлар өчен менә бу тыюлыкларда казу эшләре алып бару кызыклы, үзенчәлекле. Аларда әле нинди дә булса тарихи артефактларны чыгару мөмкинме? Нормаль. Әлбәттә, бу тыюлыклар аларның барлыкка килүе, мин әйтеп киттем, ул һәйкәлләрнең тарихта һәм андагы сакланган матди материалларның уникаль булуын күрсәтә. Болгар безнең әйтергә кирәк беренче археологик экспедиция андагы казу эшләрен үткәргән 160 ел элек уза. 1864 елны профессор Тозенгаузен Болгарда беренче раскоплар үткәрде. Һәм менә шул вакытта башланган эшләр бүгенге нигездә ятып торалар. Һәм 160 ел өйрәнү булса да, Болгар ел сайын үзеннән безгә яңа белем бирә. Ул чорны, ул урынны, ул Болгарның уникаль булуын тагын да ачык күрсәтә. Болгар кебек менә андый археологик памятниклар тирә-якта, Рәсәйдә дә алар бармакта санап була аларның. Шуңа юкка гына ул ЮНЕСКО исемлегенә кертелмәгәндер инде. Димәк, ул дөнья мирасы булгачыннан дөнья күләм саклау күзәтү астында бит. Менә археологларның эшчәнлеге, анда нинди булса казу эшләре алып бару, димәк без ул оешма белән һәрбер адымны килештереп барга тиеш булабызбы? Шулай. Һәр адам, һәр эш ул аерым шундый документ кабул ителә, ул идарә итү планы дип атала. Аны махсус карыйлар, ЮНЕСКО комитеты карашында һәм һәр шундый һәйкәлгә аерым план кабул ителә. Һәм ул планда саклау эшләре, өйрәнү эшләре бөтенесе дәлилләнә һәм алар 5 елга кабул ителеп ул эшчәнлекне билгели. 5 елга вакыт бирәләр. Һәм аннан соң анализ эшләп, үтәлгәнен, нәтиҗәләрен алга таба ниндирәк юнәлешләр дәвам итәргә тиешме, яңа проблемалар кертелергә тиешме шул идарә итү планына, һәм ул шундый объектларда, ЮНЕСКО объектларында махсус документ буларак үзенчә таләпләрен, юлларын билгели. Менә безнең бит әле Татарстаннан тагын 2 тарихи һәйкәл ЮНЕСКО исемлегенә кертелгән, шулай бит. Аның берсе Успенский соборы, һәм икенчесе менә әле 2023 елда ялгышмасам кабул иттеләр Казан дәүләт университетының обсерваториясе. Менә аларның ЮНЕСКО һәм бөтен дөнья мирасы булырлык өчен әһәмияте кыскача гына нәрсәдән гыйбарәт. Һәм безнең инде әле тагын нинди дә булса ЮНЕСКОга тәкъдим итәрлек һәйкәлләребез бармы, юкмы? Безнең бүгенге көндә Татарстан, Рәсәйдә, аның төбәкләрендә Мәскәү белән тиң булып тора. Бездә 4 объект, менә шул Болгар, Казан, Свияжск һәм менә обсерваториялар, сез дөрес әйттегез теге елны. Алар турында менә Свияжск һәм обсерваториялар турында әйткәндә, аларның урыны бөтен дөнья мирасы белән чагыштырганда һәм бөтен дөнья мирасы белән аның дәрәҗәсен билгеләгәндә әйтергә кирәк, алар бик зур мөһим урын алып торалар. Бүгенге көндә менә Свияжскида безнең ул сакланган андагы
бұрынғы фрескалар, ул уникаль фрескалар һәм Свияжсканың үзенең тарихы, аның Рәсәй һәм Идел буендағы халыкларның бәйләнештә алып торган урыны, кайбер чорларда ул каршылыклы, бүгенге көндә ул үзенчә менә безнең шул күп милләтле, күп динле регионны күрсәтеп тора торган объект буларак аерым урын алып тора, безнең менә үзенчәлекне күрсәтә торган. Обсерваториялар турында әйткәндә, монда мин махсус туктап китер идем. Безнең Казан университетының, үз вакытында ул Император университеты була, аннан соң дәүләт, хәзер федераль университет. Ул шушы күп юнәлешләр буенча алдангы университетның берсе Рәсәйдә генә түгел, дөньяда. Обсерватория юнәлеше астрономия шулай зур бер мөһим урын алып тора. Һәм бүгенге көндә менә без ул материалларны әзерләгәндә, аны Казан университеты һәм Фәннәр академиясы бергәләп әзерләгән. Ул материаллар фәнни яктан эшләр алып барылган иде. Ул номинацияны язганда һәм менә анализны эшләгәндә ул уникаль объектларның берсе. Андай обсерваториялар төрле университетларда, төрле урыннарда булган. Ләкин бүгенге көндә бүгенге сакланган хәлендә үзенең шул борынгылык, ул вакытка хас булган архитектура һәм җиһазлар, фәнни приборлар һәм сакланышы ул объектларның кызганычка каршы дөньяда бүтән сакланмаган. Анда юк. Анда юк. Уникаль дип әйтелгән үзенчәлеге тагын шул яктан. Анда беренче обсерваториядан анда барлыкка килгән, Казан университеты барлыкка килгән. Шул ук вакытта астрономия кафедрасы да туа, һәм аның беренче бинасы да сакланган. Һәм әйтергә кирәк, бүгенге көнгә кадәр үзлексез фәнни өйрәнүләр алып барыла. Андай обсерватория шулай ук юк. Кайбер обсерваториялар булган, анда хәзер музейлар эшли, алар обсерватория буларак үзенең югалтканнар. Безнең Казан университетының астрономнары, алар бик алдыңгы фәнни эшлекчеләр һәм аларның эшләре дөнья фәнендә аерым урын алып, бүгенге дә көндәлектә алып торган күп ачышлар эшләнелгән. Ул яктан менә әйтергә кирәк, ул астрономия кафедрасының мөдире Симонов үз вакытында Антарктиданы ача, анда үз вакытында шулай мөдире булып торган Лобачевский, ул Невклидова геометрияны, аның расчетлары буенча бүгенге көндә космик корабльлар шу процессы да билгеләнә. Шуның өчен Казан университетының обсерваториялары һәм андагы бүгенге көндә сакланган аның объектлары, андагы эшләгән шәхесләр ул уникаль, бөтен дөнья мирасында уникаль урын алып тора торган объект. Шул сәбәпле быел да кайбер каршылыклар булганда да ул мәсьәлә буенча комитет утырышында бөтен илләр хуплап алды, бөтенесе объектны кертүгә кул күтәреп, менә безнең 23-нче елны 4-нче объектта шулай Татарстанда барлыкка килде. Чиратта тагын нинди тарихи һәйкәл тәкъдим итә алабызмы, бармы үзенчәлеге буенча? Безнең соңгы 10 ел дип әйтергә кирәк, ЮНЕСКО белән бик тыгыз элемтәләр, эшләр алып барыла. Җифәк юлы буенча, сәүдә юллары буенча, ул Идел буеда юллары һәм менә ул проблемалар буенча бүгенге көндә аерым Ефәк юл буенча аны коридор дип әйтәләр. Ефәк юлының бер өлеше билгеләнгән, ул Каспий Идел буе юлы дигән өлеше. Ефәк юлының шул өлеше. Ул бүгенге көндә анда Рәсәй, Азербайҗан, Казакстан, Төркменстан, Иран бергәләшеп менә үзләренең объектларын кертүгә һәм дәлилләү процессы бара. Ул менә мен әйтәм, кыска юл түгел, безнең ул эштә безнең халыкара масштабта масштабта, менә Азербайҗанда аерым утырыш узган иде, алдагы елда да узырга тиеш Иранда, һәм менә шул дәлилләү процессы бүгенге көндә. Менә дәлилләү дип әйттегез, дәлилләү дигәннән
Әйдәгез менә Казанның 1000 еллыгын дәлилләү вакытын искә төшерсәк, әлеге галимнәр төркемендә сезнең сүзегез археолог буларак ул вакытта бик зур роль уйнаган дип беләм мин. Шуннан да менә Казанның 1000 еллыгын раслау, избатлау ни дәрәҗәдә катлаулы булды Мәскәү комиссиясе дип әйтик инде бу чиракта Мәскәү галимнәре алдында. Ник дисәң, монда бит әле аның ничектер менә идеологик, сәяси ягы дип әйтим инде. Казан Мәскәүдән борынгырак, өлкәнрәк булып чыга бит. Татарстан археологиясы Рәсәйдә дә, СССРда да аерым урын алып тора иде һәм бездәге эшләгән галимнәрнең фикерләре, аларның нәтиҗәләре bir vaqtda da başqa olmaydı, hem kabul itilaydı. Hem alarның dərəcəsi, bilimləri şulay uq әйтергә кирәк, калган галимнәр арасында шулай ук каршылык тудырмайды. Бу мәсьәләгә килгәндә үз вакытында Альфред Хасанович Халиков 800 еллык белән башлатып җибәргән иде. Ләкин ул вакытта ул мәсьәләне караганда соңгы буларак фикер бу юнәлештә өйрәнүне дәвам итәргә кирәк. Һәм 90-нчы елларда ул эшне башлатып җибәрә шулай ук Альфред Хасанович, ләкин без аны 94-нчы елны ул бездән китә һәм ул эшне җитәкчеләп аның җитәкчесе була, аның укучысы Фая Шарипович Хузин. Һәм ул вакытта менә шул 90-нчы елларда Фая Шарипович Хузин, без университеттан Азгар Гатаулович, Миркасим Абдулахатович Усманов ул мәсьәләгә тагын бер тапкыр һәм төрле яктан өйрәнү процессы алып барыла. Ул археологик ягыда, тарихи яктан да һәм шул процесста комплекс буларак өйрәнү һәм төрле галимнәрне бу мәсьәләгә тарту һәм алар белән әңгәмәләр үткәрү, конференциялар үткәрү, ул булган аргументларны тагын да нигезлерәк булып күрсәтә һәм ул процесста без әлбәттә атаклы Мәскәү галимнәрен, Петербург галимнәрен шул чор белән сөйләнә торган үзебезнең материалларны күрсәтеп, алар белән сөйләшеп, алар фикерләрен шулай ук кабул итеп, шул нәтиҗәдә менә бу аңлау туа, Казанның борынгы булуы, 1000 еллык булуы. Әйтергә кирәк, безнең табылган материаллар, эшләнгән эш алар тарафыннан фәнни яктан билгеләнде. Аларга рәхмәт әйтергә кирәк. Алар сәяси яктан, ни яктан ул якка басым ясамыйча, менә фәнни яктан ул материалларга карап, үзләре килеп, объектив дип әйтәм, үзләре килеп, материалларны кулда тотып, проскопларга төшеп, ул бер чираклы хәл генә түгел, берничә ел дәвамында алар танышып, һәм без эшләгән эшләрне Фая Шарипович Хузин үз вакытында туплап, махсус доклад эшли. Һәм шул докладта бөтен эшләнгән эшләрнең материаллары күрсәтелә. Ул менә шул төрле юнәлешләрдә эшләгән галимнәрнең табылган улчыларда материалларны туплап күрсәтелә. Һәм шул материалларны карап, тагын бер тапкыр гомуми киләләр галимнәр, тарихчылар фикергә бу дәлилләр нигезле һәм аларны фәнни яктан объектив буларак кабул итәргә мөмкин. Шул нәтиҗәдә үз вакытында Рәсәй Фәннәр академиясында гуманитар отделение тарих секциясында аерым утырыш уза һәм шуның утырыш нәтиҗәсендә анда иң атаклы тарихчылар, археологлар катнаша, алар күрсәтелгән шул очрашуда материалларны кабул итәләр һәм бу сорауга, бу мәсьәләгә нигез булуын алар хуплыйлар һәм 1000 еллык мәсьәләсе шулай ук фәнни нигезен ала. Айрат әфәнде, әйтегез әле, мин менә гади кеше буларак, тамашачы буларак, тыңлаучы буларак кызыксыну, шулай килеп чыкмасмы, менә күп бер вакыттан соң, мәсәлән, шул ук Казанның яисә башка объектның дип әйтик инде, борынгылыгын, тарихын тагын да
узагырак вакыт белән раслаучы материаллар килеп чыгу мөмкинме? Мәсәлән, шул Казанны алыйк, мәсәлән. Күпмедер еллардан соң, анда Казанга 1000 генә ел түгел икән, анда 1500 ел икән аның. Ул процесс билгеле, ул бит бәйле тарихи контекстка. Безнең регионда борынгы шәһәрләр, борынгы шәһәр буларак шәһәрләр. Шәһәрчек кенә түгел, ныгытмалары, кеше качып китеп утыра торган бәләкәй генә кемнеңдер замыгы, әмнә шәһәрләр, аларның үзлексез үсүе Болгар чоры вакытында гына барлыкка килә. Аңа кадәр андый үзлексез үсеш булган, без кеше яшәү урынын белмибез, шәһәр буларак. Андый яшәү урыннары бар, мин әйткәнчә, ул таш гасырга карый, ләкин менә бу тарихи контекст Болгар дәүләте вакытында гына бар. Болгар дәүләтенең барлыкка килү ул 9-10 гасырлар шиге һәм аның үсеш вакыты иң кинәт һәм күп шәһәрләр барлыкка килү вакыты карый 10 гасыр ахырына 11 гасыр башына. Менә бүтән шәһәрләр булганның әлбәттә ул шурда барлыкка килми, ләкин иң күбе, иң санлы вакыты аларның шул шурга карый. Һәм әйтергә кирәк, Казан, Кремльнең Казан җиренә, әлбәттә монда борынгырак материаллар безнең бар, ул бүгенге көндә дә билгеле. Менә иң борынгы кеше яшәү урыны бүгенге көндә Казанда, ул Казан дәүләт университетының төп бинасы астында, ул таш гасырга карый, аңа 40-60 мең ел элек, анда зур булмаган кыска вакыт яшәгән кеше яшәү урыны бар. Анда инде мин бу шарны Казанга нигез салынган дип әйтеп булмый бит. Ул кыска вакыт, аннан үзлекле, анда бар мамонт сөякләре, шул анда аларның ачаклары бар, ут яндырып утырган урыннары, таш кораллары сакланган. Ләкин ул Казан белән бәйле түгел. Һәм Казанда, Кремль кырыенда андый материаллар соңрак чорларныкы да. Тимер гасырган башына караганда материаллар бар, иртә урта гасыр чорларына караган материаллар. Ләкин алар үзлекле, аларның бәйләнеше һәм шәһәр белән бәйле булган материаллар, алар бәйле түгел аларга. Шуңа сәбәпле ул материаллар алар бүгенге көндә дә бәйле. Шәһәр һәм аның барлыкка килеп бүгенге Казан белән бәйле булу, ул әлбәттә бәйле менә шу тарихи контекст белән. Контекст буенча. Бик популяр фильм бар бит әле, таможни, белое солнце пустыни. Менә шунда бер геройның фразасы бар, таможня дает добро дигән. Менә мин бу очракта археологларга күчереп шуны, археология дает добро, ягъни археологлар рөхсәт бирә дип әйтер идем. Ни өчен? Чөнки бүгенге көндә күп кенә җир эшләре белән бәйле төзүшләрдә археологларның рөхсәте кирәк. Шулай бит. Ягъни тарихи, мәдәни экспертиза. Менә мондай экспертизалар сорап сезгә еш мөрәҗәгать итәләрме? Һәм кайсы очракларда сез аларга рөхсәт бирмисез? Бу юнәлеш буенча дәүләт тарафыннан һәм безнең институт тарафыннан күп махсус эш алып барыла. Ул әлбәттә экспертизалар белән бәйле. Мин әйтеп киткәнчә, безнең Татарстанда ул мәсьәлә буенча дәүләт органы бар. Шул һәйкәлләр саклау комитеты һәм улның карарларының нәтиҗәсендә эшләрнең алып бару билгеләнә. Без аңа эксперт заключениелар эшләп тапшырабыз. Бу мәсьәләгә килгәндә, төзелеш мәсьәләсе археологик һәйкәл бәйле булган урыннарда төп максат, төп безнең алда тора торган сораулар, ул алдарның югалтуын тудырмаска һәм эшләр алып барса да археологик эзләнүләр, алар ул материалны җирдән табып, чыгарып, музейларга тапшырып саклау мәсьәләсе. Без аны әлбәттә җирдә саклый алмыйбыз һәм ул төзелеш вакытында югалмасын өчен андагы тупланган җир катламындагы мәгълүматны саклау, материалларны саклау, ул археологик эзләнүләр. Эшләрнең
шикләнүе, төзелеш өчен шикләнүе ул бәйле шундый эшләрне үткәрү. Ул эшләр узгачтан төзелешне дәвам итәргә мөмкинлек туа, һәм аны алар шулай ук алып баралар. Кайбер чиракларда археологик һәйкәлне җимермәс өчен проектны генә үзгәртеп, төзелешне икенчерәк урынга күчерә. Менә безнең М12-ны юлын салганда, 3 урында юлның узган урынын әз генә үзгәрттеләр. Бер урында зират, татар мусульман зираты, ул урында әз генә үзгәрттеләр. Тагын берничә урында менә шундый объектларны саклау өчен, төзелеш җимермәсен өчен юлны әз генә үзгәртеп, икенче юлдан уздырдылар. Андый мисаллар, очраклы хәлләр алар була, еш кына була, һәм ул яктан төзүчеләр, юлчылар алар аңа игътибар итәләр. Менә безнең республикада татар халкының милли үз билгеләнүен саклау дәүләт программасы эшләп бит инде, әйме? Әлеге программада аңлавымча археологларның да шактый эшләре бар, катнашлары бар. Сезнең эшчәнлек менә бу программада нәрсәләр белән ачыклана? Без Татарстан, татар халкы тарихына килгәндә, без аңлыйбыз, аның тарихы булган вакыйгалар, алар бүгенге шикләр белән генә билгеләнмәгәннәр. Татар халкы да төрле төбәкләрдә яши, Себердә дә, Идел буенда да. Һәм алар кичә таралган түгел, аларның җирле тарихы бар, җирле сакланган урыннар, тарихи урыннар бар. Без бүгенге көндә менә махсус үткәрәбез эшләрне борынгы тарихи үзәкләр урыннарында, борынгы төрки, татар дәүләтләре булган урыннарда. Менә Касыйм шәһәре, Искәр шәһәре, Себер ханлыгының. Шул вакытта без эшләрне үткәрәбез Астрахань өлкәсендә дә, Кавказда да, Маджар дигән бер зур шәһәр урыны бар, Үзбәк ханның көньяк ставкасы буларак билгеле ул. Бик шундый атаклы, үз вакытында зур шәһәр булган. Һәм менә ул өйрәнү процесслары безгә күрсәтә менә татар тарихын, байлыгын. Рәсәй территориясында андагы булган һәйкәлләрнең тупланган материалларның үзенчәлеген, байлыгын менә мин аерым туктап китер идем. Соңгы елларда без 20-гә якын борынгы башкалалар, зур шәһәрләр, төрки, татар тарихы белән бәйле урыннарда махсус археологик эзләнүләр үткәрдек. Безнең хәзер монографиялар, шул тупланган материаллар нәтиҗәсендә без эзләнүләрнең нәтиҗәләрен китап буларак бастырып чыгарабыз. Алга таба ул әлбәттә мәктәпкә дә дәреслекләргә дә китереп китәчәк татар тарихына ул алга таба ул материал шулай ук әзерләнә. Аерым әйтергә кирәк, тагын бер менә зур безнең алып бара торган эшләрнең берсе ул Астрахань өлкәсендә Үзбек хан вакытында торгызылган Алтын Урда идарә дәүләт кешеләренә, ханнарына оештырылган төрбәләр, мавзолейлар. Ул бүгенге көнгә 30-га якын мавзолей, алар бик күләмле. Без менә беләбез шундый зур мавзолейларны. Ул Ахмед Ясави мавзолее, Гуры-Мир, Тимерлан белән бәйле, Тадж-Махал. Менә андагы табылган мавзолейлар үзләренең күләмнәре белән, зурлыклар ул мавзолейлардан да зуррак. Бүгенге көндә менә без иң зур булган мавзолейларның берсенең өйрәнү процессын башладык. Без аны эшләрне, казу эшләренә кадәр махсус
геофизик, геодезик эшләр үткәргән идек, планнар эшләп, менә бүгенге көндә шул бинаның бер өлешен без ачтык һәм ул объектны өйрәнүен дәвам итәбез. Ул мавзолейларда Алтын Урда ханнары күмелгән булырга тиеш. Борынгы чыганакларда ул патша даласы дип искә алына. Карталарда да шулай итеп язылган. Анда менә шул Алтын Урда ханнары күмелгән урын. Без алга таба ул эшләрне дәвам итәчәкбез. Анда без менә шул программа буенча ул эшләрне алып барыла. Анда әлбәттә безнең калган фәнни үзәкләрдә катнаша, безнең анда биология мәсьәләсе буенча да студентлар да Казан университетының ул эшләрдә катнаша. Тирә-як төбәкләрдән специалистлар шулай ук ул эшләрдә безнең катнашып эшне дәвам итәбез. Аннан тыш безнең менә соңгы елларда зур шәһәрләрдә менә мин әйтеп киттем. Касыйм шәһәрен безне Равчат шәһәрендә дә, Үкәк шәһәрендә дә шулай ук Идел буенда казу эшләрен үткәрәбез. Аннан тыш соңгы елларда чит ил экспедицияләрдә алып барыла. Ул Монголия фәннәр академиясе, андагы тарих һәм археологик институтлары белән без бергә Уйгыр каганатына караган археологик һәйкәлләрне өйрәнәбез. Һәм Кыргыз республикасында монголларга кадәр булган Караханитлар, Хорезмшах ханнарына, падишаһларына караган борынгы җирләрне, андагы шәһәрләр өйрәнү. Әйтергә кирәк, ул безгә җирле яктан җирак булып күренсә дә, безнең уртак тарих бар бит. Уртак тарих. Төркишер Биләр археологик объектын казый башласак, анда без күрәбез шул Чуй даласына караган материалларны без күрәбез. Тырмыз, Балх ягыннан килгән материалларны. Әлбәттә, ул җирләр, ул төрки бәйләнеш бар. Бәйләнеш һәм төрки халыкларның бер Махмуд Кашгариның төрки словаре үз вакытында иҗат иткән. Ул шулай ук безнең менә телләрнең, мәдәниятның уртак булуын күрсәтә. Һәм ул шәһәрләр өйрәнү безгә ачып күрсәтә менә шушы зур рухи һәм мәдәни дөньяның үзенчәлеген, бәйләнешен. Һәм алга таба менә ул яктан эшләр шулай ук шушы программа буенча дәвам итүне без ниятләп торабыз. Безнең ул илләрдә, ул регионнарда булган фәнни үзәкләр белән тыгыз бәйләнештә һәм бергәләп шулай ук мәкаләләр, китаплар чыгару юлында барабыз. Менә быел бит инде Татарстанда фәнни технологик үсеш елы дип игълан ителде. Сез менә гомумән Айрат әфәнде фәннең үсешенә нинди бәя бирәсез һәм аның технологик яктан үсешенә ялгышмасам, сез менә шушы археологик казу эшләренә яңалыклар һәм технологик ниндидер үзенчәлекләр көткән кеше бит. Шулай, археология ул төрле фәннәр шигендә туа торган фән. Безнең археологиядә тарихтагы кебек язма чыганак кына түгел, укып ала торган. Безнең ул кайсыдыр вакытта кеше эшләгән материаллар, аларның калдыклары, аларны төрле фәннәр юнәлешләреннән технологияларны кулланып кына өйрәнеп була. Менә без бик тыгыз бәйләнештә торабыз. Дубнадагы институт ядерных исследований дигән институт Дубнадагы, шуның белән без өйрәнәбез төрле материалларны, нинди сплавлар белән борынгы чорда ул материаллар эшләнелгән, ничекрәк алар аны эшләгәннәр һәм материал гына түгел, ничек аны эшләгәннәр, нинди технологиялар кулланып, төрле детальләрне бер шундый сәнгать әсәрен тудырганнар. Менә ул мәсьәләләрне ядерный институт белән дә эшлибез. Шул ук вакытта без бик тыгыз бәйләнештә биологлар белән, генетика буенча, палеогенетика буенча, ул бит кешенең бүгенге көндә генетика өйрәнү яңа мөмкинлекләр тудыра. Әлбәттә, ул
Birinci adımlar gana eşley. Şunun için biz mında şol başlangıç yolunun birinci adımları yansız. Birgelep ul fende de biz de şol yolda barabız. Ul bit kişi bilen gene böyle tugul hayvanlar bilen de aның mena soңгы yıllarda zor alıp barılgan idi. Otlarını nişik kişi bilen beyleniş otlarının tuğan qoşan urып barlıqqa kelgen. Bizning galimler, bizning muzeyda bulgan материалларга таянып, зур bir мәкалә шитилдә бастырылып чыккан иде һәм атларның менә йортлаштыру 5000 ел элек барлыкка килгән һәм менә Европа өлешендә далаларында ул барлыкка килгән һәм менә ул эштә шулай төрле галимнәр катнашып, менә ул фикергә киләләр. Ул әйтергә кирәк, бик тыгыз бәйләнештә без эшлибез IT-технологиялар белән. Менә мин әйттем, археологик карта. Хәзер GIS-системалар, геоинформацион системалар үсеш алды. Археологиядә ул нигездә ята. Археологияның нигезе ул пространственный анализ. Менә ничек археологик объектлар урнашкан, нәрсәгә аларның урнашуы бәйле. Шул яктан IT-технологиялар археологиядә шулай ук нык кирип үсеш алды. Бүгенге көндә безнең ул юнәлеш буенча шулай ук зур эш алып барыла, төрле яклардан һәм ул мөмкинлек бирә яңа уйлануларга, яңа фикерләргә һәм менә бу төрле фәннәр, төрле иҗади кешеләр белән эшләү, ул археологиядә аның барлыкка килүеннән башлап бүгенге көнгә кадәр нигезендә ята. Без шул безгә бирелгән эшне шулай ук алып барабыз шушы юнәлеш буенча һәм алга таба менә без ниятләп торабыз Булгарның иң борынгы чорларынан да борынгы болгарлар килеп һәм үсешен башлаган киткән шәһәрнең шулай комплекс яктан өйрәнү күрсәтергә нәрсә белән алар шөгыльләнгәннәр, нәрсә үстергәннәр. Тагында төпкәрәк чорга тирән кирәк. Һәм андагы булган авыл хуҗалык нинди урын алып торган, нинди хайваннар алар үстергәннәр, кайдан хайваннар килгәннәр. Менә безнең изотоп анализлар узган иде сарык сөякләре буенча. Бик ачык күрсәтә, күп кенә иң күп өлеше ашалган сарыклар Булгарның үзендә үстерелмәгән. Саратов өлкәләре ягыннан, ул далалардан үстерелеп, бу якка китерелеп, сатып алынып һәм шул әзерләгәннәр, ризыкны шул сарыклардан әзерләгәннәр. Ул шулай кызык, моңа кадәр ничектер кабул итә иде. Мондагы ашалган ризык монда үстерелеп ашалган. Менә шул өйрәнүләр күрсәтә бик ачык, бик тыгыз бәйләнеш булган ул вакытта да. Безгә бүген теге җырак булып, хәзер дә ул вакыттан да җыраклыклар шулай бүген кебек тиз хәл ителгән, хайваннар тегендән мондан күчеп кешеләр миграция булган бик тыгыз бәйләнештә торганнар. Рәт әфәнде, бик зур рәхмәт сезгә менә шундай мавыктыргыч, кызыклы әңгәмәгез өчен һәм чыннан да эшегез сезнең әйтергә кирәк иҗади бер яктан караганда шулай бит. Инде киләчәктә дә сезгә яңадан яңа ачышлар насыйп булсын һәм безнең тарихыбызның, үткәнебезне төптәнрәк, тирәнрәк күзаллар өчен күзаллау безнең тамашачыларыбызга шулар белән куанып, рухланып яшәргә язсын. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт.